Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмен. Куда мумелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар тілі дәріслерін оқытуда қолданылушы яңа ысуллар, тіл оқытушыларының замана балалары белән ничек эшләүе, телгә мәхәббәт тәрбияләүдә татар теле дәресләренең һәм укытучыларының өлеше, ана теле укытучыларын камилләштерү максатыннан республикада үтүче чаралар хакында. Берәүгә дә сер түгел, соңгы елларда мәктәпләрдә татар теле дәресләре икенче планга күчерелде. Кайбер мәктәпләрдә хәтта факультатив рәвешендә генә калдырылды. Тик шулай да үзенең хезмәтен чын күңелдән яраткан, телне үстерүгә өлешен кертергә теләүче чын укытучыларны бу хакыйкать сындырмады. Алар балаларда телгә карата мәхәббәт тәрбияләү, татар теле һәм әдәбияты дәресләрен кызыклы, файдалы итүдә яңа ысуллар эзли, заманга яраклаша. Татарстанда ел сайын иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучылары билгеләнә. Алар ел укытучысы исеменә лаек була. Узган уку елында Россия күләмендә узучы ел укытучысы 2021 бәйгесендә барлыгы 32 укытучы катнашты. Шуларның 20-се Татарстаннан, 12-се башка төбәкләрдән. Нәтиҗәдә 6 финалист сайлап алынды. Җиңүче исеменә Россия төбәкләреннән Башкортстанның Нефтекама шәһәре 10-нчы мәктәбе укытучысы Галия Кырбанова, Татарстаннан Актаныш районының сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернаты укытучысы Шулпан Шәрипова лаек булды. Тел мәсьәләсе хәзерге вакытта иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә телне саклау, аны үстерү, аңа карата мәхәббәт тәрбияләү максатыннан үткәрелгән чараларда катнашып, җиңү яулап, тырышып, үзебезнең халкыбызга, милләтебезгә булган мөнәсәбәтне күрсәтүегез барыбыз өчен дә зур шатлык. Телне үстерү, аны саклау, төрле чаралар үткәрү безнең максат дигән иде Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин ел укытучысы 2021 бәйгесендә җиңүчеләрне кытлаганда. Мондый бәйгеләр чыннан да укытучыларны канатландыра, аларга яңа мөмкинлекләр ача. Шиһабетдин Мәрҗәни исемендәге татар гимназиясендә туган тел укытучылары эшәү. Үзләренә итәгатьлелек, сөйкемлелек, милли үзаң бөркелеп тора. Җәмил Зайнуллин бик матур тапшыру алып бара башлады. Ул иске татар язуында гарәп графикасында укырга өйрәтү һәм менә бу серле язулар мине бик нык кызыксындырды һәм шул елны Казан дәүләт университетында татар филологиясе, тарихы һәм көнчыгыш телләре факультеты эшләп китте һәм мин бик теләп шушы факультетка укырга кердем һәм укуымны тәмамлаганнан соң икенче гимназиядә укытучы булып эшкә урнаштым. Тәнзилә Фатыйховна шул көннәрдән бирле һөнәренә тугры калып, туган телебезне балаларыбызга өйрәтү өчен хезмәт куя. Әлбәттә, дәресне үзенең дәресендә генә укытып, татар теленә өйрәтү мөмкин түгел. Без татар теле дәресен дәрестән тыш чаралар белән тагын да тулыландырабыз. Безнең элеккеге директорыбыз Хамидуллина Камәрия Зиннуровна безнең гимназиябезнең татар теле алга китсен өчен бик күп проектлар уйлап чыгарды һәм хәзерге вакытта да яңа директор Рамил Рашитович белән дә бу проектлар дәвам итә һәм алар искиткеч зур проектлар. Аның әлбәттә мин беренчесен әйтәр идем, ул татар халык җырлары фестивале. Ул бу фестивальгә инде безнең 25 елдан артык вакыт узды. Һәр елны, мәсәлән, мәктәп бусагасыннан гимназиягә укырга кергән балалар тәмамлап чыкканча, алар һәр елны бер татар халык җырын башкаралар, өйрәнәләр. Димәк, бер укучы ким дигәндә 10 татар халык җырын белеп чыга дигән сүз. Ул әле үзенекен генә, үзенең сыйныфларын гына ишетми, башкаларны да тыңлый, аларны кандай өйрәнә, кабатлап йөри. Һәм бу да телне өйрәтүгә зур чараларның берсе дип саныйм мин. Икенче гимназия фәннәрне татар телендә укыта, ләкин дөрес аңлау кирәк, рус теленә һич каршы төшми. Киресенчә, икесе дә кирәк, безнең тел, икесен дә камил белү мөһим дип ассызыклый. Татар теле һәм әдәбиятын безнең гимназиядә без татар мәктәпләре өчен булган дәреслекләр белән чын татар мәктәпләре кебек итеп укыйбыз. Фән дәрәҗәсендә өйрәнү, танышу гына түгел, менә нәкъ фәнни дәрәҗәдә
ничек өйрәнелә иде татар теле әдәбияты, шулай итеп өйрәнәбез. Кызганыч әдәбиятка безнең хәзер вакытлар әзрәк, атнага бер генә дәрес, шулай да без инде тырышабыз әдәбияттан төп фән буларак алырга белемнәрне һәм татар теленнән кемнәр авыррак сөйләшә, аларга өйрәтеп һәм шул ук вакытта фән дәрәҗәсендә бирергә телне. Ләкин безнең гимназиядә беләсездер инде үзенчәлек бөтен фәннәрдә татар телендә укытыла, шуңа күрә татар телен уку безгә кайбер дәрәҗәдә җайлырак дип әйтсәк тә була. Чөнки алар инде татар телен генә түгел, бөтен фәннәрне үз ана телләрендә алалар. Гимназиядә татар телен укыту традицион методикага нигезләнеп алып барыла. Безнең әдәбият менә хәзер атнага бер дәрес бара. Билгеле, ул дәрес эчендә генә бөтен әдәбиятны, татар әдәбиятын, 1000 еллык тарихлы әдәбиятны кулачлап бетереп булмый. Шуңа күрә аларга үзләренә укырга күбрәк бирелә инде. Ләкин татар әдәбиятының нигезләрен, аңа мәхәббәтне без инде уятырга тырышабыз. Шушы бер дәрес эчендә булса да. Мәктәпләрнең бүгенге бурычы көн таләпләренә, җәмгыять ихтыяҗларына җавап бирүче, белемле, тирән фикер йөртә торган социаль актив иҗади шәхес тәрбияләү. Соңгы елларда укытуда күп кенә яңа технологияләр тәкъдим ителде һәм гамәлгә керде. Укытучылар алдында яңа педагогика технологияләренең иң нәтиҗәлеләрен сайлап алу һәм аларны үзләштерү бурычы куелды. Хәзерге вакытта татар теле дәресләрендә уңышлы кулланыла торган ысуллар дип укытучылар түбәндәгеләрне атый. Аңлату, сөйләү, лекция, әңгәмә, өлешә эзләнү, дәреслек өстендә эшләү, күнегүләр, мөстәкыйль эш. Әлеге методлар белән эшләгәндә укытучылар төрле алымнар һәм технологияләр куллана. Республикабызның татар теле укытучылары тәкъдим иткән кайбер алымнарны барлык. Квест технологиясе. Уку-укыту процессында квест эзләнү таләп итә торган дәвамлы, максатчан, маҗаралы интерактив уен, ягъни рольле уен элементлары белән проблемалы биремнәрне шишу ысулы. Квестның ике төре була. Беренчесе кыска вакыт аралыгында башкарыла торган квест. Максаты яңа белемнәр үзләштерү, күләмле мәгълүмат бирү, ул бер дәрестән 3 дәрескә кадәр дәвам итә. Дәвамлы квест белемнәрне ныгыту, гомумиләштерү, системага салу максатыннан оештырыла. Квестны башкаруга озак вакыт бирелә. Бер атнадан алып, бер чирек дәвамында эшләнелергә мөмкин. Тел өйрәнүне балаларга таныш булган уен аша башкаруны заман укытучылары нәтиҗәле саныйлар. Чөнки әлеге уен вакытында биремнәр генә шишлеп калмый, укучылар командада эшләргә, бер-берсен ишетергә өйрәнә, креатив һәм иҗади фикерләү сәләтләре үсә, яңа сүзләр һәм мәгълүмат туплана. Укытудагы тагын бер яңа алым әйләндерелгән сыйныф технологиясе. Укучылар теоретик материалны өйдә үзлектән өйрәнә. Укытучы биргән электрон ресурслар, видеодәресләр, презентациялар, видеорепортажлар, интервьюлар белән таныша. Дәрестә конференция яки түгәрәк өстәл оештырыла. Укучылар дәресне үзләре генә аңлата, укытучы аларга ярдәм итә. Әйләндерелгән сыйныф технологиясын кулланганда укытучы, консультант һәм уку эшчәнлеген оештыручы тьютер ролен үти. Бу технология укучыларда мөстәкыйльлекне үстерә, мәгълүмат белән эшләргә өйрәтә. Абдулла Алиш исемендәге татар гимназиясе директор Рәхимә ханым үзе дә татар теле укытучысы. Аның хезмәт стажы инде 36 ел. Хәтерләсәгез, күптән түгел ул безнең мәдәни агарту тапшыруына да кунак буларак килгән иде. Әлбәттә, монда инде татарча укырга теләге булган һәм татар телен камил белгән балалар килә. Ләкин соңгы арада алай дип әйтмәс идем, чөнки татар балалары килә, ләкин татар телен белүләре бик инде яхшы, камил дип әйтмәс идем, чөнки гаиләдә ничек кенә булмасын, ата-аналар русча сөйләшә, кызганычка каршы. Мин беләсезме, монда балаларны гаепләмим. Балаларның бер гаебе юк, әти-әниләр гаепле, чөнки алар баланы шул кадәр зур милли мирастан, телебезнең матур ахәңеннән мәхрүм итәләр. Әгәр дә бит инде бала күп тел белгән сайын, аның бит интеллект дәрәҗәсе дә югарырак була. Менә ата-аналар нишләп аңламый?
Мин кай вакытта үземдә татарча сөйләшәм дә, аннары русчага күчәм. Мәйтәм, миңа русча сөйләшүдә татар теле берничек тә комачау итми. Нишләп сез балаларыгызны шиклисез? Сез беләсезме? Сезнең балагыз 14 төрки телләрне белер иде. Гимназияның даны инде бар Казанга мәгълүм. Бирегә милли мөхитне саклаучы ата-аналар һәм аларның балалары килә. Уку йортының дәрәҗәсе турында саннар да сөйли. Гимназияның бинасы 500 балага каралган. Бүген биредә 600-дән артык укучы белем ала. Әлбәттә, бүгенге көндә Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан алар җитәкчелегендә бик күп дәреслекләр чыга. Ул Мещерякова методикасы буенча да, сәлам буенча да, һәм инде итуган тел менә әле яңа гына безнең укытучыларыбыз да бу методикалар буенча укып, инде яңа дәреслекләргә нигезләнеп, балаларга менә шушы сөйләм телен үстерүгә юнәлтелгән дәреслекләргә нигезләнеп белем һәм тәрбия бирәләр. Чөнки белем дигәндә мин һәрвакыт тәрбияне читтә калдырмыйм, чөнки алар бер баскычта булырга тиеш. Һәм инде белем бирү ул тәрбия белән берлектә алып барылырга тиеш. Мин укытучыларга да әйтәм, нинди генә дәрес булмасын, тәрбияви максат ул булырга тиеш. Һәм кыска гына 2-3 минут аралыгында да сез математика дәресендә дә тәрбия темасына балалар белән сөйләшеп калырга тиеш дип әйтәм инде. Рәхимә ханым җитәкче вазифасын биләтсә дә, укытуын туктатмый. Балалар белән элемтәне үзү ярамый. Укытучы һәрчак балалар арасында булырга тиеш ди ул. Туган тел методикасы ул әлбәттә баланың сөйләм телен, коммуникатив күнекмәләрен үстерү өчен эшләнгән. Монда бит инде элегрәк ничектер грамматикага күбрәк игътибар бирелгән иде. Ә бүгенге көндә инде менә баланың сөйләм телен аралашу өчен менә бу телне әдәби дәрәҗәгә күтәрү өстендә без эш алып барабыз. Әлбәттә, укытучы нинди генә дәреслекләргә нигезләнеп эшләмәсен, дәреснең кызыклы булуы һәм теманы балаларга аңлата алуы ул укытучының осталыгыннан тора. Кай вакытта укытучы дәреслексез дә эшли ала. Димәк, моның өчен өстәмә материал кирәк. Менә мин әйтәм инде укытучыларга теманы аңлатканда, менә анда су буе бирелгән материалны да үтеп бирергә турында уйларга кирәк түгел, ә менә бала теманы аңлап, менә сөйләшү күнекмәләрен булдырып, диалог төзеп, инде менә яңа сүзләр лексиканы да байыту өстендә укытучы эш алып барырга тиеш. Өйдә балалар белән туган телебездә аралашсак, укытучыларыбызга чыннан да зур ярдәм булыр иде. Моны һәр ата-ана исендә тотса, тел мәсьәләсе һичшиксез алга китәр. Татар теле дәресләрендә республикабыз укытучылары тарафыннан кулланылучы технологияләрне барлауны дәвам итик. Нәтиҗәле укыту технологияләренең тагын берсе кейс технологиясе. Кейс инглиз теленнән очрак хәл дип тәрҗемә ителә. Шулай ук кагазьләр, документлар салып куя торган кечкенә чемоданны да кейс дип атыйлар. Дәрестә кулланылучы кейсның төрләре: гамәли кейслар, өйрәтү характерындагы кейслар, фәнни тикшеренү кейслары. Кейс дәресләрдә тормыштан, әдәби әсәрләрдән алынган хәлләргә нигезләнеп, проблемалы ситуациялар анализлана. Анализ вакытында укучылар төркемнәрдә эшләргә, нәтиҗә чыгарырга, дөрес карар кабул итәргә өйрәнәләр. Кейс биремнәр укучыларның мөстәкыйль фикерләү сәләтен үстерә, тормыш белән бәйләнеш тудыра. Менталь карталар технологиясе дә бик популяр. Әлеге карталарны ясаганда төсле карандашлар, маркерлар, фломастерлар кулланыла. Тема яки төп идея рәсемнәр аша ачыла. Инглиз галиме, психолог Тони Бьюзен гади схемалар, таблицалар төзегәндә баш миенең бары сул як ярым шары гына эшләсә, интеллектуаль карта ясаганда 2 ярым шар да эшли дигән фикергә килгән. Менталь карталарны онлайн сервисларда да төзергә мөмкин. Компьютер технологиясе. Бүген компьютер технологияләре кеше эшчәнлегенең барлык өлкәләренә дә үтеп керде. Бер генә белгечлекне дә, профессияны дә алардан башка күз алдына да китереп булмый. Укытучылар да дәресләрдә компьютер технологияләрен максатчан һәм нәтиҗәле кулланалар. Заман балаларының компьютер иң якын дусты дисәк тә ялгыш булмас. Шуңа да әлеге технологияны кулланып башкарылган дәресләрне укучылар аеруча да ярата. Татар теле һәм әдәбияты дәресләрен укытуда
заманча алымнар шактый. Һәр укытучының үз ысуллары. Әлеге ысуллар белән бүлешү максатыннан узган елның октябрь, ноябрь, декабрь айларында Казанда татар телен укытуда заманча һәм нәтиҗәле ысуллар исемле семинарлар да узды. Беренче семинарда 300-гә якын татар теле укытучысы катнашты. Очрашу Казанның 2021 елда гына ачылган 11 лицейында үтте. Казан башкарма комитеты белән Казан мәгариф идарәсе оештырган әлеге семинарларда татар теле укытучылары үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Мәсәлән, беренче семинар барышында Иннополис мәктәбе татар теле укытучысы Альберт Сәмигуллин дәресләрне визуаль яктан баетыр өчен һәм дистанцион форматта алып барыр өчен дөнья күләмендә кулланылган веб-ресурслар белән таныштырды. 11 лицей укытучысы Гөлфия Габдуллажанова башлангыч сыйныфларда тел укыту алымнарын күрсәтте. Укучыларны татар әдәбиятын яраттыру үрнәкләре турында сөйләде. Әлеге семинарлар нәтиҗәле булыр һәм быел да дәвам итәр дигән өметтә калабыз. Біз бүгін Шираттағы мәктәптә, Сәләт Асылташ мәктәбендә қунақта. Биредә безне татар теле укытучысы Гөлфия Илнур кызы көтеп тора. Ул безне татар телен укыту алымнары белән таныштырачак. Беләсезме, менә тел өйрәнү, ул кичкенә балага игътибар итсәгез, ул табигый рәвештә бара. Ул әнисеннән өйрәнә, күреп өйрәнә, уйный өйрәнә. Шулай бит, ә менә тел дәресе, ул аралашу дәресе булгач, без аны уен формасында, ул тагы да аралашу киңәя җәелеп китә һәм тел тизрәк өйрәнелә. Шуңа күрә бу уеннар үзебезнең фольклор уеннары да, гомумән шулай методикага нигезләнгән уеннар да булырга мөмкин. Әмма менә күбрәк үземне җәлеп иткән уеннар бу фольклор уеннары. Чөнки аларның теле бай, анда сүзлек байлыгы күп һәм балалар да бик тиз уталар, чөнки ул шигъри формада, кара-каршы сөйләм, диалог формасында булырга мөмкин. Кайвакыт балалар белән үзебез дә уйлап чыгарабыз. Я инде мәсәлән, нинди дә булса уенны мин билгеле бер сыйныфка үзем туры китереп уйнатам, ясыйм. Гөлфия Илнур кызы укытучылык һөнәре минем балачак хыялым иде ди. Бу минем кичкенәдән килгән хыялым дип әйтим, чөнки мин кичкенә вакыттан ук мугалимлек эшенә, мугалимнәргә, укытучыларга бик мөкибән идем. Шу хәтле ярата идем, шу хәтле хөрмәт итә идем мин аларны. Һәм менә үзем дә шушы юлны сайладым. Татар тел дәресләрем вакытында да мин уйлыйдым, мин нәкъ татар теле укытучысы булачакмын дип. Һәм уку йортына кергәндә дә нәкъ менә татар теле һәм инглиз теле укытучысы юнәлешен сайладым. Сәләт оешмасы үзенең милли мәдәни мөхите белән абруй тота. Махсус игътибар иттем. Мәктәптең коридорларында балалар чыннан да татарча аралаша. Без монда мөхит тудырабыз. Дәрестә дә инде мин үзем шәхсән дәресләрдә бар тик татар телендә генә сөйләшәм. Һәм һәрбер сүзне минемчә бала дәрәҗәсендә татар телендә аңлатып була. Моның өчен рәсемнәр кулланырга мөмкин, төрле жестлар, мимикалар белән, хәрәкәтләр белән, табигатькә тәрәз ашагына да урамга чыксак та мәсәлән рәхәтләнеп аңлатырга мөмкин. Шуңа күрә менә дәрестә дә һәм гомумән тәнәфестәме, коридордамы мөхитне тудырган вакытта бала аны ишетә, ул аңа ияләнә, бу тел яши, монда аралашалар, сөйләшәләр. Һәм ул тел балалар арасында да яши башлый. Алар рәхәтләнеп сөйләшәләр. Гөлфия Илнур кызы безнең өчен махсус ачык дәрес бирде. Дәресләр төрле уеннар белән үрелеп бара икән. Җәмгыять укытучыга һәр вакыт югары таләпләр куйган, куя һәм куячак. Чын укытучыга аеруча туган тел һәм әдәбият укытучысына үз предметын, аны укыту методикасын гына белү аз. Ул җәмгыять тормышындагы мәдәният, сәнгать һәм башка өлкәләрдәге яңалыкларны яхшы белергә тиеш. Укытучы үзе укыган, өйрәнгән вакытта гына укыта. Укудан туктауга ул укытучы буларак яшәүдән туктый. Дөнья бер урында гына тормый. Ул үсештә, үзгәрештә һәм билгеле инде педагогикада даими яңаруга, үзгәрүгә дучар. Ушинскийның әлеге сүзләре бүген аеруча да актуаль. Укытучы һөнәре даими рәвештә белемнәрне яңартып торуны, заманча нәтиҗәле технологияләрне һәм ысулларны файдалануны таләп итә. Буларның барысына да бары тик эзлексез укыганда, квалификацияны күтәрү юнәлешендә эшләгәндә генә ирешергә мөмкин. Халыкта 6да белгән ана теле 60та да онытылмас дигән мәкаль бар. Тел бала чактан ук өйрәтелергә, балага кичкенәдән сеңдерелергә тиеш.
Шулай булганда киләчәктә телсезлек, милләт бетү проблемалары тумас. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру татар теле дәресләрен укытуда кулланылучы яңа ысуллар, тел укытучыларының замана балалары белән ничек эшләве, телгә мәхәббәт тәрбияләүдә татар теле дәресләренең һәм укытучыларның өлеше һәм ана теле укытучыларын камилләштерү максатыннан республикада үтүче чаралар хакында иде. Без татар теле һәм әдәбияты укытучыларына катлаулы һәм җаваплы эшләрендә уңышлар, ана телен өйрәтүдә яңадан-яңа алымнар һәм күзләрендә кызыксыну очкыны балкыган милли җанлы укучылар теләп калабыз. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.